Сәлам, дуслар! Сәлем! Тылсымлы рәсем дәресенә Рәхим итегез! 1 ноябрь көне Төлкеләр көне. Шуңа күрә без бүген сезнең белән ул акыллы һәм хәйләкәр хайванны ясарбыз. Башладык! Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә гади карандаш, бозгыч, губка, пумалалар, гуаш буяулар, стакан белән су һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек рәсемнең фонын ясыйбыз. Моның өчен кәгазь битен пумала ярдәмендә дымландырабыз. Зәңгәр буяуны алып, фонны ясауга күчәбез. Пумаланы уңнан сулга, сулдан уңга йөртәбез. Шәмәхә төсне кушып җибәрәбез. Фонны ясауны дәвам итәбез. Зәңгәр төс белән шәмәхә төс арасына ак төстәге буяуны кушабыз һәм фонны ясап бетерәбез. Дуслар, безнең фоныбыз әзер. Менә шундый матур күчеш барлыкка килде. Фон кипкән арада төлке турында видео карап алыйк. Төлке бик матур хайван. Аның койрыгы нинди йомшак. Йөгергәндә һәм сикергәндә ул руль кебек төлкегә борылырга булыша. Төнлә ул койрыгын ябынып йоклый. Әйе, син җылы юрган ябынып йоклаган кебек. Төлке койрыгының ұшы ак төстә. Бу матур гына түгел, бик файдалы да. Койрыкның ак ұшы караңгыда да күренеп тора. Шуңа күрә төлке балалары әниләреннән бер кашан да югалып калмый. Төлке бик яхшы ишетә һәм ис сизә. Караңгыда да шәп күрә. Ул ит ярата, җиләк белән гөмбә дә ашый. Төлкене хәйләкәр диләр. Бу чыннан да шулай. Ул артыннан куган йырткыч хайваннардан һәм аучылардан бик җиңел качып котыла. Моның өчен төрле якка чабып, эзләрен буташтыра. Төлкеләр бер дә явыз түгел. Алар бик кайгыртучан әти-әниләр. Әти төлке азык эзләп ауга киткәндә, әни төлке балалары янында кала. Менә шундый матур, акыллы һәм хәйләкәр хайван икән ул төлке. Без дәвам итәбез. Төлкене ясауга күчәбез. Моның өчен безгә бер уртача зурлыктагы түгәрәк һәм бер зур түгәрәк ясарга кирәк. Уртача түгәрәк зур түгәрәк эченә кирип китә. Бу түгәрәкләр төлкенең башы һәм гәүдәсе булачак. Шулай ук бу хайванның кылакларын да ясап куябыз. Аның битен билгелибез һәм борынын ясыйбыз. Ике тәпиен һәм зур койрыгын ясап куябыз. Кызгылт сары төстәге гуаш буяуны алабыз һәм төлкене буйый башлыйбыз. Достым, игътибар ит. Әлфия апа рәсемнең кайбер өлешләрен буямыйча калдыра. Син дә аның артыннан кабатла. Дуслар, рәсем астыннан фон күренеп тора икән, аны бераз гына киптереп, икенче кат буяп алыгыз. Төлке кылакларының эчен кызыл төс белән буйыбыз. Шулай ук бу төс ярдәмендә төлке безгә күләм өстибез.
ак төсне алабыз һәм төлкенең матур битен ясыйбыз. Бу очракта гуашка су кушарга кирәкми. Ул куе булсын. Төлкенең койрыгы өчен ясыйбыз. Иң нечкә пумаланы һәм көрән төстәге гуаш буяуны алып, төлкебезгә детальләр истибез. Төлкенең матур кечкенә борынын ясап куябыз. Безнең төлкебез йокыга киткән. Шуңа күрә аның йомык күзләрен ясыйбыз. Хәйләкәр хайваныбызның гәүдәсенә дә төрле детальләр истәп бетерәбез. Дуслар, хәзер инде губкага да вакыт җитте. Ак буяуны пумала ярдәмендә губка өстенә салабыз. Һәм җиңелчә хәрәкәтләр ярдәмендә рәсемебезгә кар бөртекләре истибез. Дуслар, менә шундый матур төлке килеп чыкты. Без аны гуаш буяулар, пумалалар һәм гап-гади губка ярдәмендә ясадык.